Сергей Дасаев комбайнда 20 ел эшлеймін жайны инде 10 еллап көргән юк иде дей. Кояшта вакытында кыздыра, яңгыры да ява, 3 көнлек сенаж сала башлаганнар. 40 гектар мәйданда 3 комбайн, 2 трактор эшләй, гектарнан 50 тонна терлек азыгы чыга. Пешәннән айырмалы буларак аны артык киптерергә ярамый. Аны бөтенләй киптерергә түгел, әзрәк влажнырак буларга тиеш сенажный масса. Бөтенләй кипсә инде пешәнгә чырмыйлар инде без дальше пешәбез. Бу хуҗалыкта 15 000 гектар сөрелек җире бар. Җитештерүчәнлекне арттыру өчен 2 ел элек чит ил комбайны сатып алалар. 3 тапкыр күбрәк пешән җыя, тизрәк эшләй, аның белән азык сыйфаты да яхшы була ди хуҗалык җитәкчелеге. Конструкция более совершенственная. Яңаша ясалган ул бик яхшы. Безнең ил техникасы белән чагыштырганда җитештерүчәнлеге дә югарырак. Хәзер республиканың барлык районнарында да шушы эш белән мәшгульләр. Быел 500 000 гектарга якын күп еллык үләннәрдән терлек азыгы әзерләнәчәк. Аеруча Бөгелмә, Әтнә, Тәтеш, Лаеш, Нурлат районнарында эш җайлы бара. Әмма Яшел Үзән, Әлки, Минзәлә һәм югары ыслануларга тырышлыкны ашыгыч төстә арттырырга кирәк диләр министрлыкта. 30% план безнең эшләнгән дип әйтәсе килә. Безнең бүген 10 кырма единиц азык бүген җыелган. Планнар безнең шул 35-кә җиткерергә. Коронавирус шартларында яшәүгә карамастан, базу кырларда эш дәвам итә. Хуҗалыкларда барлык саклык чаралары үтәлергә тиеш. Коронавирустан саклану буенча маскалар, перчаткалар кию буенча гелдәйтеп торабыз. Именно дезинфекция эшләре буенча да менә шулай итеп сакланып эшләсәк, киләчәктә дә безгә ул мәсьәлә якын килмәс дип өметләнеп торабыз. Татарстанда 153 000 тонна пешән, 1 200 000 тонна сенаж әзерләнгән инде. Руслан Хусайдинов, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.